Атнаның иң актуаль вакыйгалары турында газета битләребездән укый аласыз. Бөек Ватан сугышында утны-суны кишеп илгә җиңү яулаган райондашларыбыз бүгенге көндә нибары 2 калды. Быел Гайнулла ага Аюпов үзенең 2 яшен, ә Гыйльминур апа Җәләева 100 яшен билгеләп үттеләр. Ветераннарыбызны туган көннәре белән дә район җитәкчеләре белән берлектә Марсель Зөфәр улы шәхсән үзе котлады. Ел сайын районыбызда кыр эшләрендә югары күрсәткечләргә ирешкән механизаторларга сертификатлар тапшырыла. Узган елларда тизлек һәм адреналин яратучылар 8нче мәктәпкә җыелган иде. Биредә картинг берләшмәсенә йөрүче балалар арасында ярышлар үтте. Элек сугыштан соңгы елларда авылга солдат кайтканлыгы турында хәбәр бик тиз тарала торган иде. Хезмәтен тутырып кайтканмы, әллә инде ялга гынамы, аерма юк. Ул барыбыз өчен дә көтеп алынган кунак иде. Хәрби киемдәге, төз гәүдәле, кыю карашлы, җиргә нык басып атлаган солдат безнең горурлыгыбыз да иде, дип сөйли Алсу Габдулхакова редакция почтасына килгән хатларда. Бистәбездәге халыкны Марсель белән Суфия вафат булган дигән хәбәр тетрәндерде. Аларның арабыздан китүләре кинәт, көтмәгәндә булды. Шуңа да югалту ачысы икеләтә авыр, күңел һаман ышанмый. Өлкәнрәк яшьтәгеләр яхшы хәтерли торгандыр. 1964 елда безнең Азнакайга Никита Хрущев килгән иде. Әлеге һәм башка бик күп мәгълүматларны 5 майда чыккан Маяк газетасының яңа саныннан укып белә аласыз.